Мен де 1983 елда Аяз Абыйгыләжев әтәч менгән читәнгә һәм Җомга көн кич белән повестлар өчен Тукай премиясын алган. Ләкин нишләптер театр беркайчан да әтәшне куймады. Һәм Аяз абыйның 90 еллыгына багышлап, менә ниһаять Академия театрының баш режиссеры Фәрит Бикчәнтәев менә шу әсәргә тотынды һәм беренче тапкыр инсценировка буенча түгел, нәкъ менә ничек автор язган тексты буенча спектакль куела этюд методы белән. Әлбәттә, баштан режиссерга да, актерларга да бик авыр иде, ләкин нәтиҗәдә минемчә бик көчле, бик үзенчәлекле, бик байый торган репертуарны спектакль барлыкка килде. Алар біздің сырны алып қалмасындар, біз аларды алып кетейік, аңладыңдар. Хай, биек тә соң Сәләхетдиннәрнең шитәне, бер иш юанлыкта, гел бер буй шикләвек чыбыкларының җилүтмәслек тыгыз итеп үрелгән. Исән китәр. Я очень счастлива, потому что мне предоставили такую возможность работать с актерами прекрасного театра имени Галиаскара Камала, быть ответственной за музыкальную часть в спектакле «Әтәш менгән читәнгә». Мы проводим колоссальную работу именно по музыкальной части. Музыку написал талантливый молодой композитор Эльмир Низамов. И все идеи воплощаем с огромным удовольствием. Еще большой плюс и облагораживает звучание музыки Эльмира, то, что мы на сцене работаем вместе с живыми инструментами, с музыкантами, с талантливыми профессиональными музыкантами. Это еще больше обогащает музыку. Мен өзім проза әсәрендә беренче тапкыр катнашам дисәм була. Монда бу гади генә диалоглы спектакль түгел, пьеса түгел. Шуңа күрә аның үзенчәлеге дә шунда. Без автор сүзләрен үзебезнеке итеп халыкка җиткерәбез. Әлбәттә, спектакльнең бизәлеше, ут куелышы үзенә бер урын алып тора. Шулай ук оркестр һәм дә инде безнең җырлар, аның киләре, барысы да яңаша, барысы да матур һәм бик кызыклы. Без сезне, хөрмәтле тамашачылар, Барыгызны да безнең спектаклебездә көтеп калабыз. Аяз абыйның искиткеч текстларына нигезләнеп әзерләнгән премьераны сез 1, 2 һәм 3 декабрьдә күрә алачаксыз.